Мөслим районында Донлыклы Тукай мәктәбен белмәүче сирәктер. Чөнки аның тарихы 1934 елдан башлана. Укуда да, иҗатта да гел беренче булырга омтылган Тукай оныклары белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан танышып кайтты. Мәктәбебез түренә рәхим итегез! Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген, мин беләм, бәйрәм бүген. Габдулла Тукайның туган көне ул халкыбыз өчен бәйрәм буларак кабул ителә. Күкрәкләрендә Тукай туграсын тагып йөрүче мәктәп укучылары өчен ул икеләтә бәйрәм. Габдулла Тукай исемендәге мәктәпнең ата-аналар, балалар арасында да абруйы зур. Әтиенләр бик теләп шушы мәктәбебезгә балаларын бирәләр, беләләр, чөнки укучыларыбыз башлангыч сыйныфларда белемне үз ана телендә алырга тиешләр. Һәм инде алар 5нче сыйныфларда рус теленә күчеп китәләр, анда инде аларны дәвам итәләр. Тагын безнең мәктәбебезнең үзенчәлеге бар. Безнең мәктәбебез гендерлы укыту бар, һәм инде ул 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка кадәр малайларыбыз һәм кызларыбыз аерым укыйлар. Укучылар кичкенәдән гаилә шәҗәрәсен белеп үсә. Татар халкында 7 буын бабаңны белү изге гамәлләрнең берсе булып санала. Минем мәхьям бабамның бабасы уездный прокурор булган. Шуңа мин аның сымак булып, аларга ошыйсым килә. Мәктәптә эстетик тәрбия бирүгә дә зур әһәмият бирелә. Төрле фестивальләрдә катнашабыз, дәрәҗәле урыннар алабыз. Без бергә яшь бөреләр, йолдызлык созвездие һәр елны катнашып киләбез. Аллага шөкер, урыннар ялыбыз. Укучылар өчен бик күп төрле түгәрәкләр эшли. Соңгы елларда җанланып киткән шаяннар һәм тапкырлар хәрәкәтенә кушылып, үз төркемнәрен оештырганнар. Малай чактан ук КВН уйнап үскән, безнең инде Метрәй Кырмыскасы дигән 15 еллык командабыз бар иде. Һәм менә без шушы татар юморын, татар мәзәген үстерү өчен районда шушы эшне башладык. Һәм менә без әйдә шаяр татар КВН лигасына, шушы үзебезнең районның Мөслим Кырмыскасы дигән җыелма команданы алып бардык. Бик уңышлы чыгышлар ясап, менә 2 ел рәттән инде без хәзер анда катнашабыз, үзебезнең районыбызны яклыйбыз. Метрәй Кырмыскасы исемен сайлаганда Кырмысканың эшчәнлеге күз алдында тотылуы бәхәссез. Тукай мәктәбе укучылары да Кырмыска кебек тырыш, сыната торганнардан түгел. Ничек иң яхшы лидер булырга? Әлеге максатны тормышта күрсәтү өчен без кичкенә класслардан ук үзебезне төрле яктан күрсәтәбез. Тукай мәктәбе коллективының төп максаты укучыларның талантын үстерү һәм татар зиялылары лидерларын тәрбияләү. Әлбәттә, бу мәктәбебез безнең иң өлкән мәктәпләребезнең берсе дип шатлана. 1934 елда шушы мәктәбебезгә нигез салынган. Моны инде Донбасс шахтерлары Мөслим районына безгә бүләк итеп шундый мәктәп таш бинадан мәктәп булмаган мөмкиндә. Һәм инде ул үз вакыт иткәч җимерелә, аны 2015 елда яңадан сафка басыла. Бүгенге көндә мәктәбебездә 500-гә якын укучыбыз укый. Мәктәптә татар теле сыйныфлары елдан-ел арта. Шулай ук тиздән аерым Тукай сыйныфы бүлмәсе җиһазландырыла һәм музей эшли башлый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыкларына махсус Мөслим районыннан.